Исемесіз пәндішәмбі 13 июнь яңалыклары белән эфирда Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышы. Алар белән мин Люциана Тфольны таныштырам. Бүген безнең программада. Кондиционерларга ихтыяҗ арткан, табибка мөрәҗәгать итүчеләр күбәя, һәм халык пляжларга ашыган. Когда вот очень жарко, я прошу папу с мамой, чтобы мы ехали куда-нибудь там в бассейн или в аквапарк. Быел 2010 елгы кызулык кабатланмасмы? Шулпан Касымова репортажында. Ашыклык балалар өчен уен урынына әйләнгән. Технические службы ашканнар, они обязательно должны закрыть. Шул сәбәпле күңелсез хәлләр килеп чыгу кайчан туктар? Гөлнас Сайфетдинова репортажында. Киләсе елга Татарстанда ислам илләре яшүсмерләре өчен спорт бәйгесе оештырачаклар. Милли спорт төрләрен игътибарга алып, аерым бер стандартлар булдырырга, тәртибен булдырырга. Россия Дәүләт Думасының спорт комитетының Рөстәм Миңнеханов катнашындагы күчмә утырышында тагын нинди тәкъдимнәр турында сөйләштеләр. Бу хакта тулырак Рания Абдрахманова. Ярышларның беренче көнендә үк Россия җыелмасы алтын медальләр яулады. БРИКС илләре уеннарының иң кызыклы мизгелләрен Рүзәл Шарипов күзәтте. Татарстанда бик иссе һава торышы урнашты. Иртәгә температура 35 градуска җитәргә мөмкин. Хәзер безнең республика үзәге Оренбург өстендә урнашкан антициклон йогынтысында. Ул бик һәм башка һава агымнарын кертми. Хәзер тәүлек температура нормадан 7-9 градуска артык. Атмосфера фронтлары якынлашканда бозлы яңгыр яу ихтималы зур. Мондый исселек тормышка йогынты ясый. Казан кымлыкларында ятарга түгел басып торырга урын юк. Трамвай рельслары киңәйгән. Кондиционер куюы бәясе арткан. Чулпан Касымова бу җәйнең беренче челләсе турында. Потому что без воды ни туды, ни суды. Әгзам Вафин шушы 2 көндә яңа җыр язган. Җәйне бик яратам, әмма исегә түзеп булмый. Шуңа суынырга елга буена килгән. Казан кымлыкларында бу көннәрдә алма төшәр урын юк. Кичә кайберләрендә кеше өстендә кеше иде дип язалар социаль шелтәрләрдә. Су янына килсәң, монда бит суында яда рахат, азгына тәмнедә как говорится, салкын бере, тәнгә монда тем более җил. Бүген эш көне булуга карамастан су буенда кызынучылар да, кыенучылар да күп. Когда вот очень жарко, я прошу папу с мамой, чтобы мы ехали куда-нибудь там в бассейн или в аквапарк. А когда мы туда приезжаем или на пляж, становится очень круто. Сегодня жарко, решили попробовать искупаться первый раз в этом сезоне. Бүген бигрәк иссе, шуңа гаилә белән су кыенырга килдек. Сезон ачтык. Суы җылы, бигрәк тә балаларга ошый. Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсе төрле район һәм шәһәрләрдә суның сыйфатын тикшергәннән соң 4 пляжда кыенырга ярамавын белдергән иде. Түбән елга аръягы шуларның берсе, әмма халыкны су кыенырга ярамый дигән билгеләр куркытмый. Вчера был выходной, вчера вот у нас особенный был день, ажиотаж. Кичә ял көне булгач халык бик күп иде. Монда рәсми рәвештә кыенырга рөхсәт бирелмәсә дә килгән кешене кире борып җибәрә алмыйбыз. Иминлек чаралары күрелә. Әлегә мөрәҗәгать иткәннәре юк. Табиблар монда исседә балсыз су эчәргә, ачык төстәге киемнәр кияргә киңәш итә. Ялан баш йөрергә ярамый. Туңдырманы да чамадан тыш ашамавың хәерле. Йөрәк, кан басымы, кан әйләнеше авырулар булган кешеләр табибларга ешрак мөрәҗәгать итә башлаган. Мороженое күбесенчә кайбер кеше аны тәнне суыта дип ашый да, соңыннан инде аның үзенчә икенче бер побочкасы бар. Ул организмны тагын да кыздырып җибәрә эштән. Шуңа күрә ул хәлне җибәрә, бер ярты сәгатьтән дип әйтик, һәм кешенең инде энергиясе тагын да күбрәк бетә. Кондиционер куючы оешмада телефон шалтыравыннан туктамый. Заказлар бермә-бер артты диләр. Бер бригада көненә 6 җиһаз урнаштыра. Бәя дә арткан. Сейчас на несколько недель все расписано. Безнең заказлар берничә атнага алдан язылып куелган. Экспресс дигән хезмәт бар. Әгәр кемгә дә булса, иртәгә яки бүген урнаштырырга кирәк икән, моның өчен өстәмә түлиләр. Әйтик, бер кондиционер кую 45 мең торса, тиз кирәк булганда 10 меңгә кыйммәтләнә. Мондый кызу һава торышы кешеләр өчен генә түгел, хайваннар өчен дә авыр. Менә хәзер без зоопаркта. Менә күргәнебезчә, урамда урнашкан читлекләрдә хайваннар күренми. Алар барысы да эшкә кирип яшеренгән. Зоопаркта кеше күп йөри, әмма хайваннарның 80%-ын күрә алмадык диләр. Хәзер генә күрә башладык. Моныңчы юклылар күрмәдек.
Хәзер вот чыктылар. Нигезсе инде урамда действительно әлемләр кайсыларыңна яңа күрә башладык. Аларны күрер өчен инде Шалудан килдек, күбесен күрәлмәдек, конечно. Теге күләгә җирдә йоклыйлар, яталар инде күрәлмәдек. Филнең шитлегендәге балчыкка көне буе су сиптерәләр, фонтан ясап куйганнар. Ул шулай тиресен кибүдән саклый. Өстәдә тимер рельсларда чыдамый, алар киңәеп трамвайлар юлдан чыккан. Әле мондый һава торышы 2нче атна ахырына кадәр торачак ди галимнәр. Явым-төшемнәрдә көтелми, булса да яшенле яңгыр һәм боз яварга мөмкин. Норма буенча июньдә 53 мм явым-төшем булырга тиеш. КФУ метеостанциясе күрсәткечләре буенча бу сан 4 мм гына. У нас сейчас господствует антициклон. Хәзер бездә антициклон хакимлек итә, булытсыз Эль-Ниньо күренеше бар. Атлантика суларда җылынган, шуңа бездә бик кызу һәм коры. Бу күренеш үз чиратында авыл хуҗалыгына тискәре йогынты ясый. Быел 2010 елга аномаль истелек кабатлануында кире какмыйлар. Инде хәзер үк уртача температура климат нормасыннан 9 градуска югары. Июнь аенда ул +25 тирәсе булырга тиеш. Синоптиклар иртәгә +35, аялларга +32 градус иссе һава торышы фаразлый. Шулпан Кослимова, Гадел Миндубаев, Владислав Поташников, Яңа Гасыр каналы. Казанның Горки Әмәт паркы кырыында ачык калган люк балалар өчен уен мәйданына әйләнгән. Ул агачлар арасында урнашкан. Яшүсмерләр ачык люктан чокырга төшеп йөри. Казанлылар социаль челтәрләрдә моңа карата ризасызлыгын белдереп язды. Бу объект өчен җаваплыларның ваемсызлыгы котышкыч нәтиҗәләргә китерергә мөмкин биттеләр. Андый хәлләр инде шактый кабатланды. Кем җаваплы, ни өчен атна сайын шундый хәлләр була тора? Киләсе репортажда. Казанның Җиңү проспекты белән Горки Әмәт урман арасы. Бу кадрлар социаль челтәрләр аша таралды. Яшүсмерләр үзләренә шөгыль табып, ачык люк аша аска төшеп уйный. Моны караучылар шунда ук комментарийлар калдыра. Безнең балалар шунда уйный, ябып куйыгыз. Бәхетсезлек булганын көтәләр, шуннан соң гына ябарлар. Чокырга бит газ җыелган була, куркыныч дип язалар. Шәһәр башлары, район башлары обязательно ответственность должны нести. Технические службы ачканнар, они обязательно должны закрыть. Обязательно. Кемдер бит нарочно ачмыйлардыр инде. Дети проходят на самокатах, бывают, не видят. Балалар самокатларда да йөри, төшеп китергә мөмкиннәр. Куркыныч бит. Андый очраклар турында күп ишеттек инде. Мин балаларга һәр вакыт люкларны урап узырга дип әйтәм. Ябык булса да әйләнеп узсыннар. Парк белән юл арасындагы люк кем балансында тора? Аның өчен кем җаваплы? Ник ачык калдырганнар? Люк был закрытым, но... Бу люк элек ябык була, әмма аның капкачын урлап киткәннәр. Бу хәл турында яшәүчеләр парк һәм скверлар дирекциясенә хәбәр итте. Дирекция башта бу территорияны кеше кирип йөрмәсен дип уратып алды. Шул ук көнне яңгыр суы чокырларына хезмәт күрсәтүче оешма килеп, люкны ябып китте. Ачык калган люк турында видео социаль челтәрләрдә таралганнан соң гына чарасын күрәләр. Люк ябылган, кырыйлары бетонлап куелган, аны былай гына ачып булмый. Әмма бу бит бердән-бер һәм соңгы очрак түгел. Әле узган атнада Чистайда 4 яшьлек бала юынтык су кыйсына егылып төште. Тикшерү комитеты җинаять эше кузгатты. Ул ваемсызлык маддәсе буенча ачылган. Бала люк капкачына баса, ул урталай ярыла, кызның баш сөягенә зыян килгән. Аны башта шәһәр хастаханәсенә алып баралар, соңрак ДРКБга күчерделәр. Ул бүген дә реанимация бүлегендә дәвалана. Хәле авыр, ИВЛга тоташтырганнар. Зур шәһәрләрдә ачык калган люклар мәсьәләсе әледән-әле килеп чыга тора. Гәрчә һәр кыйның хуҗасы булса да. Важно понимать, где находится этот люк. Монда люкның кайда урнашкан булуын аңларга кирәк. Юлдамы, тротуардамы, парктамы, ачык икәнен күргән очракта кеше дирекциягә шалтырата ала. Район хакимиятенә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Бу челтәрләрнең кайсы оешмага карауын ачыклап хәбәр итәчәкләр. Чара күреләчәк. Водоканал юл хезмәткәрләре идарә компаниясе люклар төрле оешмалар карамагында булырга мөмкин, әмма таләпләр бер. Алар ачык торырга тиеш түгел. Гөлнә Сайфетдинова, Альбина Минаева, Яңа Гасыр каналы. Бүген БРИКС илләр уеннары ярышларының беренче көне 5 спорт түрі буенча медальләр уйнатылды. Спорт гимнастикасы, ушу, самбо буенча җиңүчеләр билгеле була. Россия җыелмасы 5 алтын медальгә ия булды инде. Бу синхронлы йөзү буенча 3 тапкыр Олимпия чемпионы Светлана Колесниченко белән 4 тапкыр дөнья чемпионы исеменә лаек булган Александр Мальцев. Көмеш һәм бронза медальләре бездә бар. Казанның Тулпар спорт үзәге бүген спортчылар һәм җанатарларның тавышларыннан яңгырап тора. Монда авыр атлетика буенча ярышларның иң кызган чагы 61 килограммдагы ир-атлар үзләреннән 2 тапкырга авыррак штанга күтәрә. Башта 120 килограмм, аннары 140-ка кадәр арттыралар.
Бу категорияда 3 спортчы катнаша. Икесе Россия җыелмасыннан, берсе Пакистаннан. Кечләре тигез диярлек. Кемдер бер авырлыкны, кемдер икенчесен тута алмыйча штангыны төшереп җибәрә. Рейтинговый түгел, әмма бик кызык шундый спорт. Мөмкинлек булганчы кычкырдык та монда, алар өчен бик әйбәт чыктылар. Әйбәт чыгыш булды. Спортчылар, конечно, бик шәп әзерләнгән. Һәр бер илдең иң көчле спортсменнары, шулай булгас, уларда үзләреннән түгел, бөтен иле әзерләгән бу ярышка. Диңгез аръягыннан да килгән спортсменнар бар. Шулай булгас, бөтен өчен бик шатбыз. Иң дулкынландыргыч мизгел җитә. Җиңүчеләрне бүләклиләр. Бронза белән көмешкә Россия спортчылары лаек булды. Беренчелекне Пакистан егете яулады. Аларга уеннарның символы бриксик белән татарның төп милли баш киеме түбәтәй бүләк итәләр. Асл में इस गेम को जीतने के लिए Бу уеннарга озак әзерләндем, чөнки дәрәҗәсе бик югары, җиңү теләге дә зур иде. Төп сирем җанатарларымдадыр. Миңа якыннарым гына түгел, бөтен халкым көч биреп тора сыман. Я мог поднять вот эти 123, это не для меня. Мин 123 килограммны күтәрә ала идем инде. Әзерләнгәндә 130-ны да җиңеллек белән уйнатам. Россия чемпионаты ил беренчелегендә чыгыш ясаганым бар. Анда да беренче, икенче урыннар яуладым. Бүген гомуми нәтиҗәләр буенча 3нче урында калсам да, чиеп күтәрүдә минем күрсәткечләр иң яхшысы. Поднял мало, но относительно своих лучших килограммов. Миңа әзерлек җитмәгәндер дип уйлыйм. Тренер күңелне төшермәскә өйрәтә. Булдыра алганча чыгыш ясадың ди. Монда көндәшләрнең көче дә, уңыш елмаю да зур урын алып тора. Бүген ул минем яклы булмаган күрәсең. Казанның Ишкәкле йөзү үзәгендә бу вакытта хатын-кызлар арасында кызу ярыш бара. Һава торышы җилсез, кояш көйдереп торуга карамастан, алар тиз хәрәкәт итә. Минутына уртача 32 тапкыр ишәләр. Бу әле беренче нәтиҗәләр өчен генә йөзү булса да, Россиянекеләр финишка гел беренче килә. Я ожидаю только высоких мест. Безнең җыелма исәп таблицасының башында торыр дип өметләнәм. Спортчыларыбыз чыннан да көчле. Иң мөһиме Европа илләреннән килгән йөзүчеләрдән артта калмаска. Соңгы елларда бу минем өчен халыкара дәрәҗәдәге беренче турнир. 19 яшьлек Мелания Жакупова бүген эстафетаны 4нче булып тәмамлады. Тумышы белән Казакъстаннан Казанның спорт академиясендә укый. Именно само Казанны яхшы беләм, әмма кичә ачылыш тантанасында Татарстан миңа яңа яктан ачылды. Сезнең республика иң якты йолдызлар арасында тора. БРИКС илләре йолдызы да монда кабынуы бик сөендерә. БРИКС илләре уеннары өчен Ишкәкле йөзү буенча спорт объектын тулысынча яңартканнар. Мисал өчен судагы менә шушы билгеләрне турайтып чыгалар. Спортчылар өчен бу аеруча мөһим, чөнки суда алар арт белән йөзә һәм инде шушы билгеләргә карап, алар инде хәрәкәт итәргә тиеш. Без килдек кече малай белән, улы малай безнең йөри грибной спортка. Казакъстан килгән кешеләр белән таныштык. Сөйләшеп утырдык, бик кызык. Минем иптәшем белән, ул үзе спортсмен. Без аның белән бик күп соревнованиялар күрдек. Монда бик матур, бик әйбәт. Су спорты төрләре сарайына күчәбез. Монда бүген синхронлы йөзүчеләрнең иң матур һәм мавыктыргыч чыгышларын күреп булды. Менә 3 тапкыр Олимпия чемпионы булган Светлана Колесниченко осталыгын күрсәтә. 313 балл җыеп, ул шәхси рекордын яңарта. Безнең җыелмага беренче алтын медаль да алып килә. Казань всегда для нас уже как второй родной дом стал. Казан безнең өчен икенче өебез кебек. Монда гел шатланып киләм. Универсиада авылындагы мөхитне генә алыйк. Мин 2013тә универсиадада катнашкан идем. Урамнар буенча йөргәндә 11 ел элек булган хатирәләр яңара. Икенче алтын медаль иясе Александр Мальцев. Ул да безнең илнеке. Җиңәр өчен шактый үзенчәлекле чыгыш әзерләгән. Очень понравилось то, что на играх БРИКС было. БРИКС илләре уеннарында җанатарлар күп булуы сөендерә. Россиядә соңгы елларда узган ярышларда моның кадәр кеше килми иде. Бу бит спортчыларга өстәмә көч биреп тора. Монда мөхиттә ничек инде алга бармыйсың? Рүзәл Шарипов, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. БРИКС ойыннарының бірінші күнінде Россия җыелма командасы турнир таблицасында лидерлыкка иреште. Безнең спортчылар исәбендә 8 медаль, 5 алтын, 2 көмеш, 1 бронза. Үзбәкстан икенче урында, 2 алтын, 1 көмеш һәм 2 бронза медальләре бар. Беларусь Республикасы 2, Таҗикстан белән Кыргызстан спортчылары 1 алтын медаль яулаган. Казанда ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләре арасында яшь үсмерләр уеннары уздыру ихтималы бар. Мөселман дәүләтләре Рөстәм Миннехановка шуны тәкъдимен җиткергән.
Хәзер моның өчен Россия дәрәҗәсендә карар кабул итү кирәк. Бүген әлеге ниятне республика рәисе Дәүләт Думасының физик культура һәм спорт комитеты депутатларына җиткерде. Комитетның күчмә утырышы Казанда уза. Ни өчен бездә җыелдылар? Чөнки Татарстанның халыкны спортка җәлеп итү тәҗрибәсе зур. 63% кеше даими рәвештә спорт белән шөгыльләнә. Сегодня наша встреча проходит в уникальном регионе, где спорт знают, любят, разбираются в спорте. Дәүләт Думасының физик культура һәм спорт комитетының күчмә утырышы. Депутатлар Казанны Россиянең спорт башкаласы дип атый. Бүген Татарстан спорт белән шөгыльләнүчеләр саны буенча илдә иң зур күрсәткечкә ия. Россия президенты федераль җыенга юлламасы вакытында спортны масса күләм итәргә кушкан иде. Татарстанда аңа 2 миллион 300 мең кеше җәлеп ителгән. Тема, которая сегодня обсуждается, они очень важны. 63 у нас процентов, да? Да, это не просто нарисованные цифры. Вот посмотрите, сколько объектов было построено и сколько мы в год строим. Там футбольных манежей, там спортивных залов, площадок. Это вот уже культура спорта, она прониклась полностью. Спорт ярдәмендә соңгы елларда Казан күзгә күренеп үзгәрде. Башта аның 1000 еллыгына дип, соңрак 2013 елда Универсиадага дип шәһәрдә дистәләгән спорт объекты төзделәр. Алар хәзердә Татарстан халкы өчен хезмәт итә. Татарстанда бүген 12 мең спорт сарае бар. Бассейннар һәм боз ареналарының саны буенча республика илдә лидер. 140 федерация, 164 спорт мәктәбе эшли. 1000-гә якын спортчы Россия җыелмалары составына керә. Мы на сегодняшний день обладаем порядка 12 тысяч спортивных сооружений. Спорт сарайлары авылларда күп төзелә. Һәрберсендә диярлек спорт мәйданчыгы бар. Авылда да спорт белән шөгыльләнергә тиешләр. Шулай ук бездә уникаль корылмалар бар. Инфраструктура ягыннан Казан иртәгә үк Олимпия уеннары уздыра алыр иде. Бар да бар. Тамагында паруслы регата оештырып булыр иде. Федераль министрлык Татарстанны башка төбәкләргә үрнәк итеп куя. Амбициозная цель поставлена президентом, 70% систематически занимающихся физической культурой и спортом к 30. Президент тарафыннан 2030 елга кадәр спорт белән даими шөгыльләнүчеләр санын 70%-ка җиткерү бурычы куелды. Демография илкүләм проекты, спорт, тормыш нормасы федераль проектларда бу хакта язылган. Татарстанда зур эш башкарыла. 2019 елдан алып 26 елга кадәр спорт объектлары төзелешенә республикада 5 миллиард артык сум акча каралган. Депутатлар милли спорт төрләрен популярлаштырырга кирәклеген әйтә. 50-дән артык шундый милли спорт төрләре һәм аларның үсеше төрлечә. Менә Татарстан үзенең шушы милли спорт төрен ярдәм итә. Көрәш хәзер дөнья чемпионатлары уза. Кая алар кызганычка каршы үзләренең шушы регионнарында гына үзләре тырышып маташалар, аларга ниндер системалы рәвештә ярдәм юк. Менә моны законда да, спорт законында да бераз төпләп куярга, федераль программага дәүләт спорт буенча юнәлеш буйлап кертергә, гомумән айрым бер стандартлар булдырырга, тәртибен булдырырга, системалы рәвештә алып бара, шул турыда сүз бара. Популяр спорт төрләренә милли компонент кертү турында да сүз булды. Первая идея возникла это в 2016 году, когда Казан марафонын уздыра башлагач, аны башкалардан ничек айрылар икән дип уйлаштык. Аны миллирәк итү фикре булды. Башта катнашучылар түбәтәйләр киеп чапты, аннары милли ризыкларны керттек. Акырынлап кеше милли йөгерешкә дип килә башлады. Рөстәм Миңнеханов хәзерге сәяси яктан катлаулы шартларда чит илләр белән хезмәттәшлекнең кирәклегенә басым ясый. Бу юнәлештә ислам илләре белән элемтәләр көчле. Әйтик, майда мөселман дәүләтләре арасында хоккей турниры уздырылды. Ислам хезмәттәшлеге оешмасы илләре Рөстәм Миңнехановка Казанда ислам яшүсмерләре уеннарында үткәрергә тәкъдим иткән була. Хәзер федераль үзәкнең ризалыгы кирәк. Республика рәисе ярышларның исемендә ислам сүзенең булуы дингә түгел, илләрнең халыкара статусына бәйле булуын ассызыклый. Многие страны ислама готовы приехать к нам. Вот юношеские, мы хотим провести вот такие игры. Вот этот момент тоже просил, чтобы со стороны комитета тоже было поддержка. Я же не говорю, что это связано с религией. Это просто страны, организации истранского сотрудничества готовы провести юношеские игры. Я просто хочу, чтобы все правильно... Не надо прорабатывать, надо поддержать. Вот в этом многие ваши проработки на этом и умирают. Вот вы давайте до конца доводите ваши эти. Шулай ук республикада халык уеннары һәм этноспорт буенча белешмә китап булдырырга җыйналар. Халык бәйрәмнәре вакытында андагы уеннарны яшьләргә өйрәтергә исәп. Рани Абдрахманова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы.
Республика халкының якынча 3/1 айына 60 мең сумнан күбрәк акча ала. Татарстанда хезмәт хакы федераль округтагынан югарырак, Россия күрсәткеченнән түбәнрәк. Бу нәрсәгә бәйле? Мәкаләне Реальное время интернет газетасыннан укый аласыз. Бу Рөстәм Миннеханов Таҗикстанның Россиядә гадәттән тыш һәм тулы вәкаләтле илчесе Дәүләтшах Курбан Али Гөлмәхмәтзадә белән очрашты. Киләчәктә хезмәттәшлекне ныгыту, Россия белән Таҗикстан арасында яңа эшлекле элемтәләр урнаштыру турында фикер алыштылар. Илче КФУга барган студентлар белән аралашкан, шулай ук Таҗикстан яшьләре белән күрешә. Татарстан Дәүләт Советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин Абхазия Республикасы парламентының халык җыелышы спикеры Лаш Ашуба белән очрашты. Алар парламент ара элемтәләрне ныгыту турында сүз алып бардылар. Товар әйләнеше юнәлешендә хезмәттәшлекне үстерү мәсьәләсенә игътибар бирделәр. Лаш Ашуба Фәрит Мөхәммәтшинга кунакчылык һәм БРИКС илләре уеннарында катнашырга килгән Абхазия спортчыларына игътибар өчен рәхмәт белдерде. Бу республикадан 62 кеше яклый, алар 14 спорт төрендә көч сынашачак: самбо, дзюдо, җиңел атлетика, теннис, бокс һәм башкалар. Татарстанда контракт 31 июльгә кадәр төзелсә, 700 мең сум акча түлиләр. Район шәһәрләр предприятиеләренең дә мода ярдәмен исәпкә алсак, бер тапкыр бирелә торган акча миллион сумга җитәргә мөмкин. Контрактны Россиянең теләсә кайсы төбәгендә яшәүче кеше безгә килеп төзи ала. Казандагы Ботыр үзәгендә документларны һәм медицина белешмәләрен җыярга ярдәм итәләр. Өстәмә мәгълүматны экранда күрсәтелгән номер буенча белешергә мөмкин. Казан читендәге Юзене бистәсендә әтисе 5-нче каттан ыргыткан кызны коткарып калган Альберт Бикмуллин СВОга барырга карар кылган. Бүген ул башкаланың Ботыр үзәгенә килеп контракт төзеде. Җиңүне якынайтуга үз өлешемне кертергә телим ди Альберт Бикмуллин. Награда Рустам Нургалевич, Раис Республики. Альберт Бикмуллин Казанда яши 5 бала үстерә. Быел кыш ул бөтен республикага танылды. Аның бер сабыйны коткару тарихын сөйләгән иде инде. Үтеп барышлый бер иратның кычкырган тавышын ишетеп ярдәмгә ашыга ул. Наркотик кулланган әти кеше фатирда янгын дип балаларын аскаргытырга тели. Айда мин сиңа менәм дә, синең белән идә сөйләшермен. Все нормально, мин бит полициядан түгел, просто прохожий кеше бит. Бер нәрсә дә булмый сиңа, просто сөйләшермен. Ул беренче әйтте, айда мен димия. Аннан соң кричит лови. Альберт ул чакта яшь ярымлык кызның гомерен саклап калды, тагын берсен ыргытмаска күндерде. Полиция килгәнче әти кешене тотып тора. Хәзер ул ирне мәҗбүри дәваларга җибәрделәр. Альберт Бикмуллин батырлыгы өчен МВД тикшерү комитеты республика рәисеннән бүләкләргә лаек булды. Здравствуйте. Бүген ул Казанның Батыр үзәгенә килде. Контракт төзеп, махсус хәрби операциягә барырга карар кылган. Были уж мысли, да? Анда барырга дигән уйлар бар иде инде миндә. Бу хәлләрнең тизрәк тәмамлануын телим. Анда яшәүчеләр дә кайгы күрмәсен. Хәрби һөнәре буенча Альберт Бикмуллин машина йөртүче 20 ел рульдә СВОда шул хезмәттә булырга ниятли. Аңа дәрәҗәле гаскәрләргә барырга тәкъдим итәләр. Альберт Бикмуллинның СВОда хезмәт итүче туганнары бар. Икенче атнага ул да юлга кузгалачак. Илдар Сафиуллин, Равил Мөэминов, Яңа гасыр каналы. Шулман елгасында кеше кадәр зурлыкта җәен балыгы тотканнар. Аның фотосы бу көннәрдә социаль челтәрләрдә таралды. Ул 76 килограмм авырлыкта. Галимнәр әйтүенчә, 20 яшьтәге балык гадәттә шундый авырлыкта була. Балыкчылар аны карт балык дип йөртә. Моңарча Татарстан елгаларында 150 килограммга кадәр авырлыкта җәен тотканнары бар иде. Бүгенге шундый хәбәрләре рекламадан соң һава торышы турындагы мәгълүматны Рәдис Гарипов җиткерер. Исән сау булыгыз. Жилой комплекс «Алтын Яр». Счастье быть дома. Аллергия может появиться в любом возрасте и часто начинается бессимптомно. Оцените чувствительность к пыльце, продуктам питания и бытовым аллергенам в лаборатории «Гемотест». Скидка на анализы и бесплатная расшифровка результата по программе «Страна Гемотест». Для борьбы с вредителями Алатар быстро действует и долго защищает. Алатар. Золотая устрица поддержит ваше мужское здоровье, хорошее настроение и уверенность в себе. Золотая устрица. Капсулы мужской силы.
В ленте с 4 по 14 апреля праздник Ураза Байрам. Скидка до 43% по красным ценникам. Масло сливочное, азбука сыра, 180 граммов, 119 рублей. Лента. Все лето в Казанском цирке. Водно-цирковое ревю на счастье. Построй маршрут профессии мечты. Приходи учиться к нам. У нас реализуется федеральный проект «Профессионалитет». Технический колледж имени Виктора Поташова – твой правильный выбор. Ты в хорошей компании. Я люблю этот город. Здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Я люблю этот город. Здесь я счастлив и молод. Я в Казани, и все хорошо. Весь мир в одной газете. Читайте «Казанские ведомости». Мне тут доктор прописал побольше положительных эмоций. Не тебе, а нам. Все лето совершай покупки в аптеках Фармленд. Получай фишки и обменивай их на подарки. Смотри, какой подарок мне вручили. Не тебе, а нам. Быстрее ручками. Научиться управлять автомобилем, чтобы сдать на права, это легко. Но мне важнее научить человека не рисковать. Знаете, что больше всего уносит жизнь? Обгон по встречке. Если у вас ребенок в машине, нет ни одной причины рисковать его жизнью и выезжать на встречную полосу. Сыр плавленый с ветчиной Густоса 168,90. Это победа! Qadrli do'stlar, 17 iyun kuni Karim Tinchurin teatri 90-chi yubiley sezonini yoba. Motor spektakllarimizni qarab qolirga oshig'imiz. Исәнмесез, студияда Рәдис Гарипов. Татарстанда җәйге истилек саклана, хәзер тулырак файдалы мәгълүматтан соң. Аверс банкы шәхси затларга һәм корпоратив клиентларга банк хезмәтенең барлык төрен күрсәтә. Бизнес өчен банк расчет касса хезмәте, кредит, банк гарантияләре һәм акчаларны эффектлы куллану алымнарын тәкъдим итә. Яндекс погода сервисы мәгълүматлары буенча, Арча, Балташ һәм Яшел үзәндә аязучан болытлы булачак. Урыны белән явым-төшем. Көндез температура плюс 29-32, төнлә плюс 19 градус. Буа, Тәтеш һәм Кайбышта алмашынучан болытлы явым-төшем, температура көндез 29-30, төнлә 17-20 градус жылы булачак. Чистайда, Мамадышта һәм Нурлатта аязучан болытлы була, урыны белән яңгыр явачак. Көндез температура плюс 32-33, төнлә плюс 19-21. Ярчаллы, Түбәнкама һәм Әгерҗедә алмашынучан болытлы, явым-төшем, температура көндез 32-34, төнлә 19-21 градус жылы. Әлмәт, Баулы һәм Бөгелмәдә температура көндез 32-34 градус, төнлә 18-20 градус жылы. Монда аязучан болытлы, урыны белән яңгыр. Республиканың барлык туристик шәһәрләрендә дә эссе булачак. Зиядә температура көндез 29, төнлә 18 градус жылы. Аязучан болытлы, урыны белән яңгыр явачак. Булгарда көндез 30 градус, төнлә 20 градус жылы. Монда алмашынучан болытлы, явым-төшем фаразлана. Алабугада көндез температура плюс 33, аязучан болытлы була, төнлә 20 градус жылы. Яңгыр явачак. Данил Мастердан күңелегез теләгән корпус җиһазларын җитештерү июнь аенда 20% ташлама белән. Яңа кухня яки шкаф купе турында хыялыгызны иртәгәгә калдырмагыз. Тулырак мәгълүматны Казандагы 267-166 телефонына шалтыратып белә аласыз. Казанда көндез бераз яңгыр көтелә. Аязучан болытлы була, температура көндез 31 градус, төнлә 20 градус жылы. Атмосфера басымы нормада 750 мм. Җил көньяктан секундына 6 метр тирәсе, дымлылык 44%. Җирнең магнит кыры тыныч. Әлегә шулар. Сезнең белән студияда Рәдис Гарипов идем. Яхшы кәефләр сезгә.